Ну, мин монда минем килүемә шул бер сәбәп, ну, беренчегә дә чакырдылар, аларга рәхмәт. Аннан соң минем ничектер йөрәккә якын шул әйбер, безнең Европадагы яшьләр дә аралашсын дип. Мин ул бу беренче нине форумны ишеткәч, мин бик шатландым. Чөнки беләбез, монда ике төрле татар халкы һәрхәлдә Финляндия, Европада тора. Ягъни шундыйлар кемнәр инде берничә буын яшәп торганнар. Ә әле Советский Союздан соң монда Европага укыргамы кайтып килгәннәр, бәлки берәүләре монда тормыш корганнар. Ягъни ике төрле яктан татарлар бар да, яшь буын бар да. Бездә әле болай да сизелә, бик бу яңа буын. Ягъни сезнең буын, аларның фикерләре дә, аларның теләкләре дә, тойгылары бик позитив һәм алга табан карый торганнар. Да миңа ул бик ошый, чөнки мин үзем һәрвакыт шулай булып, да 20 ел әүвәл инде моның кебек фикерләрне уйлаган идем, әлдә ул вакытны әзерлек юк иде татар дөньясында мондый әйберләрне уйларга да сөйләргә. Да мин бу төнәге көн һәм бүгенге көнне дә, бигрәк тә төнә берәр бик әйбәт фикерләр ишеттем кешеләрдән һәм дә төрле төрле бигрәк тә Казанда алып барылган берәр яңа активитетлар турында. Шундый дөрес юлда сез әле шул нәрсә кирәк иде, безгә кирәк иде ныгайтырга һәм бу системага бераз тәртип кертергә. Ләкин дә бюрократиягә ярамый әйләндерергә. Ләкин кирәк нәрсә тәртип һәм дә моңарга шундый фундаментны әле безгә кирәк яхшы гына, яки сезгә кирәк яхшы гына салырга. Да аннары соң ышанамын, киләчәктә Европа татар яшьләре, яки Европа яшь татарлар, алар киләчәктә дә ышанам яңалыклар һәм дә үзләренең өлешен китерәләр бу татар конгресска да, шул инде Казанда теге корылган һәм дә Казанда торган, Татарстанда торган яшьләрнең форумларына, оешмаларына. Табигый һәр эш бездән үзебездән, ягъни индивидуалны кешедән үзеннән китә. Мин аңлыйм да, мин беләм, бигрәк тә минем яшьтәшләремә нинди кыен булган Советский Союзының ахырына хәтле тел мәсьәләсе. Аны без бик яхшы аңлыйбыз. Ләкин дә әле алардан 22, 3, 4 күпме ел үткән. Вә мин кызганычка каршы минем ягъни күпчелек ул кешеләрдән кемнәр ул вакытта миңа аңлаттылар, нәкъ телне белмиләр. Әле 24 ел үткән, алар әлдә дә өйрәнмәгән. Без кешеләр, мин аларны ялгыз гына гаепламыйм. Без барлык кешеләр, безнең бар шундый комфортный зона. Без аларга ул тәртипкә күнгәч, без алардан чыгарга теләмибез. Да бу кешеләргә кемнәрнең телләре заиф яки һич тә юк, ләкин дә теләрләр иде. Аларга ул адамны кирәк, адымны кирәк аларга. Да нидер эшләргә, сөйләргә генә түгел. Ләкин дә башкалар тагын табигый монда нидә дә безнең бу форумда да кирәк иде ул инструментларны уйларга, ничек бездә әйбәт татарча сөйләгән кешеләр бу дусларына, илдәшләренә ярдәм итәләр.